Гадәттә, өлкәннәр көненә багышлап җыялар иде һәм әле дә шулай инде ул кайбер бар. Буйганчы пенсионерларны ашаталар, консерва яки гречка бирәләр иде. Хәзер шундый хәлгә җиттек һәм күпчелек ашар өчен түгел, ниндидер рухи ярдәмне искә төшә торган көннәр бу бит халыкара көн. Шуңа күрә бу җыелышта менә шуның рухи ярдәмнең күрәбез без кайбер блюдоларын әйбит. Шуңа өстәп әйтәм инде мин, менә кызык проблемалар дигәндә, әлбәттә, татар булу нәрсә ул дисәң инде, ата-ананы өлкәннәрне хөрмәт итү кирәк бит инде ул. Вопрос не бесспорный дип әйтәләр хәзер. Чыннан да берәр яшь кеше әйтсә, почему дип әйтсә, ул бит ишетеп кайта, урамнан ишетеп кайта да хөрмәт итмәй, яки санамый, яки тыңламый. Бу проблема бар һәм мондый проблемалар күп. Шул турыда киңәшү бик әйбәт һәм ахырда шуны әйтәм, менә без академиклардан татар стратегиясын көтеп торасы юк, ул бик гади ата-анасын хөрмәт иткән, өлкәннәрне хөрмәт иткән, туган телен яраткан һәм өйрәткән, тарихны өйрәнгән, тырышып эшләгән, эчмәгән һәм 4-5 бала тудырган һәм үзенең республикасын булган. Дәүләте булган бүген Татарстанны яклаган кеше ул татар. Менә мин сезгә сөйләдем татар стратегиясын. Аны үтәүдә сезгә уңышлар телим.